Балқыш Республика Күләм фестивалінің сайлап алу концертлары барышы белән таныштыруны дәвам итәбез. Алар Алексеевскида, Әлмәттә, Буада узды. Шушы көннәрдә Кукмара районында 5 район үзешчән артистлары арасында иң-иңнәре сайланды. Затып кала каршы ала поездларны Кукмара. Нинди генә транспорт белән килсәләр дә, 7-нче Республика Балкыш фестиваленең 4-нче зона этабында катнашучыларны бик зурлап каршы алды кукмаралылар. Birinci festivalda bizden 3 milyar kişi katlaşkan olsa, hemen pandemi yılında, ограничениялар, çiçekler bulgan yılda 25 binge yakın kişi katlaştı bizden songa 6. festivalda. Bu yıl 7. festival. Bu kişilerini yolga çıkmıştır. Bu kişilerini işsiz tutmayı. Biz de işsiz tutmayız. Üyde de iş var, unuklarımız bile iş var andaki bitkiler barası var, başka yerler barası var. Ama lakin bu festivalinin kişi, adam acayip de çok. Ветеран артистлар yıllarga берешми, нәфис сезгә дә оста, җыр-моң чишмәләре дә саекмый, дәртле биюләре белән дә жюрины шаккаттыра. Менә дигән итеп яшыйлар, авырлыкны җиңә беләләр. Матур итеп бизәнә беләләр, һәм шуның белән тормышны бизи беләләр. Бу ветераннар хакында. Менә карап инсәннәр. Аннан соң кайсы бер коллективларда арага яшьләрен дә кертеп җибәргәннәр, 1-2 булса да. Бу монсада акыллы адым дип саныйм, традицияне бирәләр. Иратып баралар. Киләчәктә дә яшисе бар бит әле дигән кебек. Юл мәшәкате, ара ераклыгы да киртә түгел. Өлкән яшьтәге кешеләр түземсезлек белән фестивальне көтеп ала. Араларында беренче килүчеләр дә, даими катнашучылар да шактый. 79 яшьлек Вилорик Вәлиуллинны гармун белән туган диярсең. Бер генә дә кулыннан төшерми. Балкышта 5-нче тапкыр катнашуы. Биредә барысы да бер гаилә кебек, дус тату, аларның һәрберсе үз төбәгендә узган бәйрәмнәрнең түрендә, Сабан туе мәйданында да чыгыш ясыйлар, кирәк икән мөнәҗәтен дә әйтәләр, районга килгән кунакларны да каршы алалар, яңартылган аулагы кичке уенда да алар башлап йөри. Һөнәри белемнәре булмаса да, үзешчән артистлар табигыйлыгы белән алдыра. Барысы да озак еллар төрле һөнәр ияләре булып эшләп лаеклы ялга чыккан мөхтәрәм затлар. Аларны әбиләр, бабайлар дип тә өлкән әйтәсе килми. Барысы да сәхнәдә ут уйната. Афәрин сезгә, балкышны балкытучылар. Мөршидә Җиһан, Карина Черникова, Саба телевидениесе белән берлектә Татарстан яңалыклары өчен.